Өлüşчә мобилизацияга эләккән ир-егетләргә кимендә күп акча түләячәкләр. Әлеге сумма нәрсәдән гыйбарәт? Мобилизацияләнгән һәр кешенең айлык хезмәт хакы кимендә 195 мең сум булачак. Бу сумма Владимир Путин билгеләгән 158 мең сум социаль түләүдән һәм хәрбинең уртача 37 мең сум гадәти хезмәт хакыннан тора. Анысы исә окладына, хәрби вазифасына, тәҗрибәсенә бәйле. Рядовой белән офицер алачак хезмәт хаклары аерылырмы? Хезмәт хаклары хәрбинең вазифасы, званиесе һәм эшләгән елларына карап аерыла. Социаль түләү барысы өчендә бер төрле. Әйтик, гади солдатның уртача хезмәт хакы 195 мең сум булса, взвод командиры лейтенантныкы 225 мең сум булачак. Өлüşчә мобилизациягә эләккән кешеләргә хезмәт хакын кайчан һәм кайсы ай өчен күчерә башлаячаклар? Өлешчә мобилизациягә эләккән хәрбиләргә акчаны банк картасына һәр айның 10-сыннан 20-сенә кадәр күчерәчәкләр. Ул узган ай өчен түләнә. Ягъни 1 октябрьдән 31 октябрьгә кадәр хезмәт иткән өчен акча 10-20 ноябрьдә күчерелә. Әгәр дә кеше октябрь аенда тулысынча хезмәт итмәгән икән, аның суммасы 195 меңнән кимрәк булачак. Хәрбинең хезмәт хакын аның гаиләсе ала аламы? Әйе, алырга мөмкин. Хезмәт хакы хәрби күрсәткән исәп-хисап счетына күчерелә. Аның теләге белән акчаны туганнары да ала. Тик моның өчен ышаныч кәгазе, доверенность язырга кирәк. Мобилизацияланган гражданнарның хезмәт хакына салым салыначакмы? Өлешчә мобилизация буенча чакырылган хәрбинең хезмәт хакына да, контракт буенча эшләүче хәрбинең хезмәт хакына да салым бар. Әмма ул Россия президенты тарафыннан түләнә торган 158 мең сум акчага кагылмаячак. Ягъни салым хәрбинең вазифаи хезмәт хакы өлешенә генә салына. Өлüşчә мобилизациягә эләккән хәрбиләр өчен нинди өстәмә түләү каралган? Оборона министрының 727 номерлы карары буенча мобилизацияләнгән гражданнар башка хәрбиләр кебек үк өстәмә акча алырга хокуклы. Әйтик, ниндидер башка шартларда хезмәт итүчеләргә яки казанышлары булучыларга өстәмә түләргә мөмкиннәр.